Болды, мынсы бітті. Мен қорқып қойдым. Шолай деп, шар. Yok, nesege mi kaydı? Қазір. Мен тұтам шарны, һәм мына шуннан тишіп қарайым. Бисмиллахиррахманиррахим. Қаралы, ата қыз нендей матур жүрек ясап. Қаралы. Ғұмыр бойы yürekler ясап берген дейерсің. Қаралы сен. No iyi, bugün biz sizinle en iyi bilen toy kını. Yaşa, bilesің сен. Eti bizge şunda aşağıda tıgıt işli böyle. Mine bizim evde tağın bugün yasıyoruz. Şarlar var, bizde şarlar. Belki bir nerse oylap tabırsın. Шар белән берәр нинди тәҗрибә? İyi. Мә, монсы сиңа. Миңа бер шар җитә. Шартласа сезнекен алырмын. Ярар. Тәҗрибә икән, тәҗрибә. Моның өчен безгә кирәк өстәл. Әйдә өстәлне куйыйк. Чөнки теләсә нинди әйберне эшләгәндә ниндидер өслек кирәк, шулаймы? İyi. Кирәк, ярар, шар ди. Шарны сез инде кабарта беләсез. İyi. Шар белән уеннар беләсез инде сез. Biliriz. İyi. Менә бер кызыклы гына әйбер эшләп карыйсым килә сезнең белән. Минем кулда менә шушындый бер гайка, әйме? Гап-гади гайка. İyi. Şırıp. Гап-гади. Мин аны салам шар иченә. İyi. Оп, киреп китте ул. Менә монда ул. Һәм кабартам. Kabardı. Кабарды. Şimdi tesi bir orada. Ишендә калды. İyi. Anda mağayı. Күренәме ул? İyi. Менә ул, күренә, менә. Менә хәзер аны селкетәсең, әйме? Һәм тавыш чыгарга тиеш шунда. İyi. İyi. Tavsiye. Менә. İyi. Nişi. Ишетләме? İyi. Yorayım mı? Nişi kanı. Менә шулай, шундый тавыш чыгара. Кызыклы. Аха, чыга бит. Әйдә, әйдә. Şarlay. Бал кыртты сыманы. Булды. Kızlık. Ләкин ул да ошмый. Şartlamıyor. Менә эшләп карыйсыңмы? İyi. Бер җаен белсәң, аны ничек әйләндерергә икән, әйме? Бер җаен белсәң, аннары гел шундый тавыш чыгарып йөрергә була. Бәләкәй вакытта тавыш чыгарып йөри торган әйберләр, беләсезме нәрсәләр бар иде? Нәрсә? Таякның башында тәгәрмәч куялар иде, әйме, тәгәрмәч. Һәм шул тәгәрмәч әйләнгәндә, шул тәгәрмәчкә ләгеп бара торган бер ыргак. Һәм тәгәрмәч әйләнгәндә шул шырт килеп барадыр. Мәсәлән, велосипедка да шулай итеп куялар иде. Ул куясын да шундай әйберне инде. Бер пластмасс кисәгән. Килеп бара, тиз барганда тизрәк нитә инде пырылдый. Әкрен барганда бара, катырак чапканда килә. Шундай тавыш чыгарып йөри дирек. Бала вакытта инде бу безнең шундай кызык. Үзенә күрә бер. Шәп тәҗрибәме? İyi. Кызыклымы? Менә тавыш чыгарып йөрергә генә булса инде сезгә. Леймен. Булды, ул инде эшми, анда бит төшереп бар, гайка бар анда. Булды. Бу беләсезме нәрсә дип әйтәсе килә минем балалар. Моны әти, әниләр эштән кайткач уйный торган уенчык түгел инде бу. Чөнки алар булай да эштән арып талып кайталар, әйме? Һәм әле сез менә шушы тавыш белән йөрсәгез, сезнең бер әти-әни дә, әби бабай да башыгыздан булай итеп, "Эй, молодец, эй, уңган минем оныгым, улым, кызым" дип сыйпамаячаклар. Киресенчә әле ап итеп йомшак җиргә эләгергә дә мөмкин.
Барыңыз әлі, йөрмәгез әлі мында тавышланып дип. Шуңа күрә урамда. Урамда уйнарга мөмкин. Булды. Монсы бетте. Мин куркып куйдым. Тагын бер сезгә әйдә бер тәҗрибә ясап карыйк әле. Минем үземә дә кызык барып чыгармы, юкмы? Минем моны ясаганым юк. Моның өчен шарт күпертәбез. Шундай зур инде. Менә шулайрак җитәдер дип уйлыйм. Әйме? Һәм Шартласа. карагыз. Минем кулда бар агач таяк очлы. Ие. Менә аның белән Yok. бер ягыннан кертеп шарның, әйме? Икенче ягыннан чыгарып буламы? Ничек уйлыйсыз? Yo'qdir. Шартлыймы? Belki buladı birinci, bilmeyeyim. Biz аны әйдәгез башта булай эшләп карыйк. Менә сабын. Biraz гына сабын белән майлап җибәрик. Әйме, сабынлап җибәрик. Ау, анары тишелмиме саманың бер. Теге юлы хәтерлисезме, без бит сабын кулланган идек тәҗрибәдә. Әйе. Һәм ул Barış etme. килеп чыкмады шулай. Бәлки бу юлы килеп чыгар. Бәлки бу юлы да без сабынга аударып калдырырбыз бөтен бу тәҗрибәнең барып чыкмавын. Менә шулай дип әзрәк кенә сабынлыйбыз, әйме? Шуннан да мин үземдә әле белмим, нәтиҗә ничек килеп чыгар. Барып чыкмый икән, бергәләшеп көлербез, ярар. Siz minнән көлерсез. Ха-ха-ха-ха-ха, Зөлфәт абыйның барып чыкмады тәҗрибәсе. Ха-ха-ха дип. Шулай дип, шар. Yok, nesege mi kaydı? Хәзер. Мин тотам шарны. Һәм менә шуннан тишеп карыйм. Үзем дә куркам әле, ярар. Yo, bu кат шартларга тиеш түгел, ул бит кат. Ура! Ага. Күрдегез? Һәм шартламады. Монда мин сөенәм барыгызга да караганда. Һәм хәзер тишеп чыгарып карыйбыз. Әкрен генә итәбез. Kurkam. Монда бер нинди дә Vay. тылсым юк, мөгъҗиза юк, алдау юк. Һәм тишеп чыгарып карыйм. Чык инде. Барып чыкты дигәндә, ярар, менә бит бу ягы барып чыкты. Димәк, безнең тәҗрибәбез уңышлы узды дип әйтергә кирәк. Ура, мин шат. Илля лилля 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 илля илля лилля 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 илля лилля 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 илля лилля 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 лилля. Мин дөресен генә әйткәндә ышанмаган идем. Мин инде монда теге төртә башладым бит. Төртә башлауга шартлар дип курыккан идем. Ләкин ул шартламады. Yes! Şartladı bit. Ахырдан гына шартлады бит. Sunday motor tişildi. Кызлар, хәзер сәнгать белән бәйле тәҗрибә. Менә сезнең алдыгызда ике гап-гади кагаз. Bir katlıyımı? Әйе, бер катлы бу инде гап-гади салфет кагазе. Әйме, сезгә шушында ясарга кирәк хәзер. Менә бу ягына ясалыйсың. О, нинди дә булса берәр хайван, мин ясар идем, мәсәлән, үрәк берәр. Min ürek yasayım. Әйдә, үрәк яса. Син нәрсә ясасың? Ayu. Аю әйдә. Аюның менә башын ясарга кирәк, әйме? Гәүдәсен анда, кулларын. Язмыйм әллә ул. Yok, onun salfetkası. Менә аны тутып торырга кирәк, шуңа күрә салфетны менә. Әйдә, мин тутып торам, син яса. Шулай төрткеләр генә куй, әйе. Авызын куркыныч итеп яссың. Елмайган, ярар. Булды. Tişildi ezgin. Я, әкрен, әйе. Тишелергә мөмкин. Әкрен генә ясарга кирәк.
To'xta, akringina Endi bosyapman. og'zini yasarga qo'rqinish bo'lsin. Og'zin mana bulay. Yasab ber. To'g'ri tishmay akringga. Oho, bu og'ay ekan. Yana turtkilar bilan yasay. Men bitan. Mana. Ko'rding, oshuli. Seniki bo'ldi hozirmi? Iya. Hozir. Sen skotch yap. Ayya, hozir skochni. Mana bunda yopishtirib qo'yamiz har. Kisirga. Qo'yishi. Menim teshildi. To'xtatda akringina. Ayya, hozir yasab o'tiramiz. Hozir kerak. Qo'yish olib kelaylik. Hozir. Ne bu yapışmay turgan ilishim, kesib olsak da bo'ladi. Mana. Hayda ol. Qo'lina masalan, ham birinchi tutib turamiz. Hayda. Nisa. Şişirmeli. Yo'q, shishak tugul, qo'lina. Ne şulay mı yapıştırgan? Ayya. Bulda men yapıştırdım. Kabul çıktı bu endi. Nisa bu? Narsasi bu? Bolta qo'linda. Qo'rqinish bo'lsin. Opanikida qo'rqinish, senikida qo'rqinish bo'lsin, aymi? Hozir senikin shulay yopishtiramiz. Mana shulay yopishtirib qo'yamiz. Men aliga shor qabarta turaman. Oha shunday qilib Bulda. Bo'ldimi? Bo'ldi. Yorayım men ishlab qo'yayım. Shorni qabartdim men ham sheshga ishqim. Ay. Ona sheshlaring ona o'retira sening aymi? Bo'ldi, sheshni ishqidim. Ham qara, sening oying tunna bilan ovulga kela. Ovulga kelgan butun ovul kishilarini qo'rqitib yuray. Ya, senikini ishqirga kerak. Ay, meniki aybatroq turadi. Ham kelgan ovulga oyu bilan birgana urib. Men sizdan butunligingizni iymoningizni olaman deb yuray. Ha? Qaya senikin ko'taraman? Sening oyu ovur. Ana. Toza. Toza oyu. Ham bunda balki ko'proq ketgandir flomaster. Shunga ko'ra ularni ko'tarishga begok yengil tugul. Ya to'xta, ayda buni kesib qaraymiz bu boshini. Qani? Zifa, yengillar ko'tariladimi? Yopishtirammi? Ozgina. Bu endi fizika zakoni hozir. Ayda ko'tarib qarali. Hadi. Voy. Ona. Oda. Kelindi endi. Ana, ko'tarila. Ana senin de şişlerin. Ana ko'tarila. Ana. Irak aybat ko'tarila butunlay. Oyog'ina negadir. Toza oyu bu. Oyu toza bo'lgan. Over. Ana boltasi bor, ana boltasi bor bitan. Ana ko'tarildimi? Vo. Mana shunday akiyat qo'yirgan mumkin. Kelib chiqqan anda oyu ham oyuga. Ishqisingda ko'tarasan. Anlari oyu qo'yan. Anda masalan ham uragingni. Uragi qiziq chiqdi, motor chiqdi. Yanglishadi. Mana bu fizika. Shulay deb ishqisang, sheshga ishqisang ekan, mana shu qog'oz kesaklarini ko'tarishga mumkin. Mana qarab turibsiz, mana bunda qog'oz kesagi. Mana bu ishqisangda ham ketaman, ket yopishtirma. Men buloyg'ina ko'tarmoqchi edim, yopishtirdim. Mana masalan. Ana qara. Ana ko'tar. Rahmat Şor. Ana qara. Bu kishi. Ko'rdingmi ana? Ana nechta? Qara yiriyali. Men bilam. Narsa yozirga bo'la. Ana yopishdi. Berali yozar tezgina. O, telefon ishlarga bo'laydi. Shayan. Ey, sen qo'ygan bilding. Mana shunday tajribalar, iпташлар. Men Bigshot tajribalar bizning kelib chiqqanina, bizning barisi da o'ngishli kelib chiqdi. Ham o'ynag'iz, tajribalar yasag'iz, yangi oshishlar yasag'iz.
Кызлар, минем колда гап-гади салфет. Гап-гади инде, менә. Hopadi. Менә, гап-гади. Sen de yazgansın. Мен монда яза башладым, әйме? Şoya hem ne deydirsin? Нинди сүз язам икән? Şoyan. Шаян. Ки кайялардан белдегез? Çünkü Şoyan. Şoyan TV biz geleni koyuyoruz. Әйе, мин Шаян дип язам. Azdan. Әйме, менә. Şoyan. Шаян. Şoyan. Хәзер менә монда ясыйбыз йөрәк. Şunda mı? Belki Oscar'a. Юк, юк, юк. Ярый ма? Оскарак дип, ярый, Оскарак әйе. Әйе. Син аңладың минем нәрсә эшләргә җыенганны, әйме? Хәзер йөрәк ясый беләсеңме? Әйе. Әйдәме. Менә, Dişme. менә шуннан яса аска таба, әйме? Монда менмә, менә мондан. Менә мондан менмә. Зуррак, ну яра. Бәләкәй булды бугай. Ярай. Әкер. Булдымы бу йөрәк булдымы? Йөрәк. Bu yarıgadır. Бәләкәй булды бу. Ярар. Мин зуррак. De zoru kesiniz. Хәзер әйдә, мин менә монда, Бәләкәй бит мин менә булай әйтәм. Belki küp yürekleri yazarga hem melekey. Зифа каплама. Каралы, атагыз нинди матур йөрәк ясап. Ая, каралы. Ха? Гомер буе йөрәкләр ясап йөргән диярсең. Әле син. Ну әйе, бүген без сезне әни белән туй көне. Әйе, шо. Беләсең син. Мен курыктым тишмәскә һәм менә Әйе, бүген аңладым мин. ясадым. Хәзер. Шундый кызым бу йөзем. Монда алайса бит, салфет бит бу. Тишелергә мөмкин. Булды. Карагыз безнең. Хәзер күрсәтик әле телевизор караучыларга. Менә монда безнең Şoyan. Шаян дип язылды. Шаян. İkinci yanında. Монда йөрәкләр, әйме? Без хәзер кушабыз иксен. Куштык. Koştuk. Hem soğuk hazır soğası buğa. Монда уртага куябыз. Һәм Kulağına koy. Kısa görünmeyin. салабыз шушында. Hem bizden Һәм безнең барлыкка килә yürek. әкрен генә Yürekler. Бу ниндидер йөрәк түгел, йөрәк. ярар инде йөрәк дигән нәрсә син ни? Атаның йөрәген сүгәсең. Бик матур йөрәк иде. Бик матур йөрәк иде. Ләкин бәлки башка фломастер белән. Менә бит монсы фломастер күрдегезме? Таралмады. Ә монсы таралды. Менә бу гаип, менә бу ниде? Marker bit. Бу текст маркер диелгән. Шуңа күрә бәлки барып чыкмагандыр. Ә монда кирәк иде. Кем син тәкъдим иттең моны? Yok. Син гаипле димәк. Синең кулда иде бу. Ә кем тәкъдим итте? Әйе, апа. Әйе, син. Нәрсә ми? Синең аркада безнең барып чыкмады тәҗрибә. Аш белән уйларга кирәк. Матур. Булды, моның төсе бетте. Ярар. Миңа калса Шәмәхәтес килеп чыкты. килеп чыкты. Башындарак килеп чыкты бит, барыбер матур итеп бит теге төсе чыкты. Аннары гына ул таралды. Аннары без аны кисеп атабыз. Кызлар, Татар халык мәкалләре сәхифәсе һәм чираттагы мәкаль сезгә. Бәйрәм ашы кара каршы. Нәрсәне аңлата икән? Бәйрәм ашы кара каршы. Зифа уйлап кара әле. Нәрсә икән бу? Бәйрәм ашы кара каршы. Белмим. Тәкъдимнәр юк? Фикерләр юк инде? Юк. Карагыз, бәйрәм ашы кара каршы нәрсә дигәнне аңлата, әйме? Менә мәсәлән, сез каядыр бардыгыз бәйрәмгә. Сезне каршы алдылар матур итеп. İyi. Сезгә бик ошады, сезгә якты чырай булды, тәмле ашлар белән сыйладылар, әйме? Һәм икенче юлы шул ук кеше сезгә кунакка килгәндә, сездә бит инде аңа ул сезне ничек итеп каршы алды, ничек итеп сезне сыйлады шул кеше. Сез дә аны шулай итеп сыйлыйсыз. Сез дә аны шулай итеп тәмле ризыклар белән каршы аласыз, әйме? Якты чырай белән каршы аласыз. Шулаймы? Ie. Менә шул бәйрәм ашы кара каршы. Киресенчә дә булырга мөмкин. Әгәр дә мәсәлән кемдер сезгә ниндидер авыр сүз әйткән икән бер инде, әйме? Яисә белмим инде ниндидер тәнкыйть, белмим, шундыйрак. Сез дә мәсәлән шулай ук җавап кайтарсагыз, бу да бәйрәм ашы кара каршы була. Нәкъ менә Торна белән Төлке әкиятендәге кебек. Хәтерлисезме ул әкиятне? Әйе. Алар бер-берсенә кунакка киләләр. Торна белән Төлке. Торна чакыра Төлкене үзенә ашарга бит. Әйе. Аның узын мондый
шишесіман сауыт. Ие. Һәм ул шуннан аның бит озын томшыгы. Шул томшык белән үзе ашый, төлке ашый алмый, керә алмый. Әйе. Шулаймы? Аннан соң төлке аны кунакка чакыра. Төлкіні нәмдей. Төлкенең җәенке мондый зур табак һәм ул томшыгы белән ашый алмый, таба алмый. Менә шундый әкияттәге сыман бүгенге мәкаль бәйрәм ашы, кара каршы. Үзегез әйбәт булсагыз, сезгә дә нәкъ шулай ук шундый ук мөнәсәбәт булачак. Сез начарлык белән җавап бирсәгез, яисә нидер начар сүзләр әйтсәгез, мәсәлән, сезгә дә беркем дә сез начар сүз әйткәнгә карап, сезгә әйбәт сүз әйтми, шулай бит. Менә шул бәйрәм ашы кара каршы дигәндәй, бездә сезнең белән нәкъ шулай сабылашыйк әле. Чөнки тапшыруыбыз башланганда biz ишеттек. О, безнең яраткан тапшыруыбыз әти һәм мин тапшыруы башлана дип әйтүче балалар тавышын ишеттек. Шуңа күрә без дә сезгә о, безнең яраткан тамашачыларыбыз безнең белән булдылар һәм без аларга зур уңышлар, саулык, сәламәтлек теләп сау булашабыз дибез. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.